алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Хозур ТВ телеканалында бәрәкәтле гаилә тапшыруын башлыйбыз. Атна сайын тапшыруыбызда гаиләдә туган теге яки бу низактан чыгу юлларын эзлибез һәм проблемалар турында тәфсилләп сөйләшәбез. Бүген исә без аларның иң авырын, иң күңелгә ятмаганын аерылышу турында сөйләшербез. Bir яктан бу кышкыра, bir яктан бу кышкыра. Нәрсәгә килеп буласың инде? Иң мөһиме гаилә таркалганда сөйләшү юк. Уртага салып сөйләшү. Бер-берең белән дөресен сөйләргә, бер-береңгә дөресен әйтергә куркып йөрү. Әни, әти, абый, апа, это все заинтересованные лица. Яме? Тавышсыз гына гаилә булырга тиеш түгел. Ирләргә шуны әйтер идем. Әгәр дә байлыклары бар икән, күрсәтмәсеннәр байлыкларын беркайчанда. Беркайчанда байлыкны күрсәтмәсеннәр. Кайбер хатыннар килә байлыкка кызыгып. Никахны эзәргә, талак кылырга ният туа икән хатын кызның ул аны эшли алмый. Беренчедән, ул бара казыйга. Ялгыз гына калырга ярамый бу тормышта. Һәрбер кеше парлы яратырга. Аерылышуга һәр вакыт ике кеше сәбәпче. Бу турыда онытмыйк. Һәм аерылганнан соң да әлеге ике кеше һәр вакыт нигә шулай булды дип үз-үзләренә сорау бирә. Шуңа да тапшыруыбызның башында аерылышуның сәбәпләре хакында тулырак сөйләшеп бетик әле. Аерылышуның сәбәбе, төп сәбәбе икәү. Тышкы факторлар һәм эчке. Тышкысы, әйтәләр бит, кем арбасына утырсаң, шуның җырын җырларсың ди. Гаилә формалашкач, безнең бит әле ирләр дә, хатын-кызлар да аерылышкан дуслары булаларның. Шулар белән аралашалар күбрәк. Кем менә үзенең аерылышкан гаиләнең башында бу. Аерылышканда алар сөйлиләр, уларның колагына керә. Менә бер әйбер әйтеп китәм. Төштә, кай вакытта йоклаганда, без бит ниндидер тавышка, теге звонок тавышына уянабыз. Уянабыз, ул безнең будильник, эзли башлыйбыз. Ул будильник. Тыштагы факторның безнең аңга, сознаниягә килеп керә ул. Менә монда да нәкъ шулай. Кем арбасына утырды, шуның җырын җырлый. Ул гел сөйләп тора, һәм ул безнең баш миенә үтеп керә. Һәм инде әллә миңа да аерылырга микән дигән уй килеп туа. Ә монда инде сәбәпләр төрле. Сәбәбен табырга була. Ансын соңрак әйтеп китәм. Икенчесе фактор, эчке факторлар. Гена диләр бит әле. Наследственностьләр. Нәселдән килгән геналар. Аны берәү дә әле сызып ата алганы юк. Ул язылган. Ул синдә уже язылган була. Генетический факторлар диләр аны. Монда әби бабайлар ничә теге буын аша аерылган булса, ул инде язылган була. Монда инде алма агачыннан ерак китми дигән мәкаль бар. Бу шул мәкаләгә туры килә. Ә сәбәпләрен хәзер әйтеп үтәм. Ике факторда да сәбәпләр табырга була. Монда характерлар туры килмәделәр, акча җитмәделәр, теге вакыт-төяк өчен ниндидер талаш, гауга чыга, носкиен атып бергән, тәмле пешерми ашарга, тагын бу сәбәп. Просто сәбәп аерылышына. Ә алар инде уже безнең заложено диләр инде. Язылып куелган. Тышкы фактор икенче. Ул килеп керә һәм үтеп керә подсознаниегә. Ә эчке факторлар алар инде язылган. Ә менә сәбәпләре шундый. Нәрсә эшләргә бу очракта? Ничек саклап калырга гаиләне? Ярар, носки ята икән ятсын. Аның бит нинди дә булса яхшы яклары бар. Бәлки яхшы якларын күрә белергә кирәктер күбрәк. Ул носкины бит инде алып куярга өйрәтергә, мәсәлән, ул шуңа өйрәнгән гаиләсендә. Белми ул аны эшләтергә кирәк икән. Аны катгый әйтмичән генә, матур иттереп, уен-көлке белән өйрәтергә була. Бераз гына хатын-кыз телке кебек хәйләкәр булырга тиеш. Әни кебек тәмле пешерми,
Пешермәсә дә, тәмле пешермәсә дә, кара бит моның шушы ягы бар дип, хатынының яхшы, матур якларын күрергә өйрәнергә тиеш ир кешедә. Ашау белән генә бармый бит әле монда. Кешенең бит башка матурлыгы да бар. Бәлки аның күңеле, күңел халаты матурдыр. Бәлки аның сиңа булган мөнәсәбәте әйбәттер. Бәлки шуннан башларга кирәктер. Айрылганда. Айрылганчы дип әйтәм инде мин. Айрылу. Ул Аллаһ Тәала рөхсәт иткән, әмма иң яратмаган әйбер. Ул аны рөхсәт итте. Но Аллаһ Тәала аны яратмый. Кайбер диннәрдә бит инде рөхсәт юк, сер түгел. Өйләндең икән, никахлаштың, бетте, все, до конца своих дней. Нравится, не нравится, терпи, моя красавица дигән кебек, шуның кебек яшиләр. Ислам динендә рөхсәт ителде. Уж совсем мазохизмом, чтобы не заниматься. Аллаһ Тәала рөхсәт иткән, әмма иң яратмаган эше. Айрылу ул бер крайний бер эш. Самый крайний менә эш. Бүгенге көндә кызганычка каршы бик җиңел эшләнә торган эш. Яшьләр бераз тора алмады да, вәссәлам. Әйдә. Разбежались, пошли своей дорогой. Ни айралашу, ни сөйләшү, ни нәрсә. Менә нәрсәдән килә микән? Белмим. Эгоизм. Вот именно что кеше үзен яратмый. Һәм бәлки бәхетле буласы килми. Аннары соң айрылышуда безнең аралашу җитми. Сөйләшү. Иң мөһиме гаилә таркалганда сөйләшү юк. Уртага салып сөйләшү. Бер-берең белән дөресен сөйләргә, бер-береңгә дөресен әйтергә куркып йөрү. Монда гаиләдә я ир истен баса хатынны, я хатын баса ирне. Бу очракта теге гормональ теге яктан тигез гаилә дип әйтә алмыйм инде мин аны. Бер-берсенә түзеп тору гынадыр дип уйлыйм. Яраклашу, түзеп тору. Әгәр дә инде алар икесе дә теге точка соприкосновения диләр инде аны, бер ноктадан бер юнәлешкә карыйлар икән. Шулай булганда гына гаиләне саклап калырга була. Сөйләшү. Алар аны өйләнешкәч тә үзләренең ниндидер кагыйдәләрен булдырырга тиеш гаиләдә. Булырга тиеш ул. Уртага салып сөйләшәбез. Син дә йөрмисең авызыңны салындырып, мин дә йөрмим авыз салындырып, аңлашылмаучанлык килеп чыкмасын өчен уртага салып сөйләшү. Ошамый икән бер-береңнең фикерен тыңлый бул сөйләгәндә. Берең сөйли икән, икенчең шуны тыңлый белергә тиеш. Һәм инде ишетә белергә кирәк бер-береңне. Дөрес иттереп ишетү. Бу айрылудан саклый. Гаилә бит инде бу учак. Яндырып җибәрелгән учак. Ул учак төрлечә янарга мөмкин, сүнергә дә мөмкин. Менә шул учак сүнмәсен өчен чамасын белеп кенә утынны салып торырга кирәк. Бүгенге көндә айрылышулар чыннан да бик күп, һәм бу факт моны берничек тә инкар итеп булмый. Тормыш күргән олы яшьтәге абый-апалар, әти-әниләр һәм гомумән белгечләр дә айрылышуның сәбәпләрен яшьләрнең гомумән гаилә тормышына әзер булмавы белән аңлата. Гаилә тормышына гомер буена әзер булмаска мөмкин. Ансынданың тәрбиядән дә торырга мөмкин. Һәм инде алда әйтеп үткәнемчә, әнә шул теге генетический факторларның роле зур бу очракта. Кайбер хатын-кызларыбыз чыга, чыгыйм да, бала табыйм да, кайтырмын дигән үзенә установка бирә. Мин чыгып кына карыйм. Бар шундыйлар. Бала табам да үзем өчен, кайтам. Дөрестән дә ул аннан кайта. Ул үзенә уже установка бирде. Шундый установка бирелә. Тыштан килә ул. Үзебезгә үзебез бирәбез шундый установка. Әгәр дә тормышка өйләнешкәндә, кияүгә чыкканда минем гомерлек ярым бу дип алай икән, димәк ул була инде гомерлек.
Тормышта бар теге жеңіл биреле торган инде легко доступный хатын-кызлар. Хатын-кызлар бар. Алар үзләренең киемнәре белән, үзләренең тотышлары белән ничектер бик тиз ачылып бетәләр. Гаилә тормышында шул ул. Тиз генә ачылып бетте икән, китапны укып бетерде икән ир кеше. Аңа бит икенче китап кирәк, яңа китап. Хатын-кыз гаилә тормышында укылып бетмәгән китап булырга тиеш. Аны гел ачып торырга кирәк. Ир кешенең дә шулай. Ачырга кирәк. Хатын-кыз тизрәк ачыла. Алар ничектер менә тиз ачылып бетәләр дә, ирләр өчен ниндидер кызыксыну калмый. Бетте. Аларның теге читкә карый башлыйлар. Моның сәбәбе шул. Хатын-кыз үзен караудан туктый. Я булмаса артык үзенә генә игътибар бирә. Гаилә тормышына кызыксындырмый башлый. Аннан соң акча мәсьәләсендә күп кенә безнең аерылышулар килеп чыга. Аны бит инде алдан белә. Егетнең нинди хәлдә икәнен, хатынның нинди гаиләдән икәнен алар бит инде беләләр. Бу чиракта бәлки кичектереп торырга кирәктер. Очрашалар да кайбер гаиләләр менә аз гына очрашалар да шундый гомерле була гаиләләре. Гомерләре буе яшиләр. Алар бер-берсен ачалар акрын гына. Монда күпме йөриләр дә очрашып, ул инде теге кызыксыну уятмый ахырсы. Әйдә иләнешик инде. Әти-әниләр әйтте, булай җиреп булмый бит инде. Иләнешәләр дә, аннан соң ничектер аралары суына. Бу араларны суытмас өчен дәрестән дә менә алда әйттем, сөйләшү, аралашу юк. Шул җитми. Бер-берсенә карата теге хисләрнең бетүе димме мин аны. Гаиләдә бер-береңә вакыт калсан өчен, бәлки йорт эшләрен бергә эшләргә кирәктер. Йорт эшләрендә икесенә дә бергә. Бер-берсенә булышып, әйтмим мин андай, хатын-кыз эшенә ирләр тагылсын дип. Кухняда җиргәндә дә бераз гына булышып булса, ир кешегә, хатынга бит ул бик теге, шундый приятно дип әйтте, күңелле инде, бик рәхәт булып китә инде ул. Ирең шунда килеп, сиңа берәр сүз әйтсә генә дә инде. Дөрестән дә шулай. Ир кеше үз эшен эшләгәндә, хатыны аны мактарга тиеш. Мактап алса, ирләргә инде ул бик рәхәт. Ирләр ярата бит инде алар мактаганны, аларны күтәргәнне, теге үстергәнне, инде шундай үсендереп җибәргәнне яраталар инде. Ирләр ярата. Хатын-кыз кылак белән тыңларга ярата бит инде ул. Матур сүзләр әйтсә, рәхмәт сүзен күбрәк әйтсәләр, ул инде бүләктән дә кыйммәтлерәк миңа калса. Бер-береңә булган матур сүзләр. Кайбер кешегә бит инде ул бик мөһим, кирәкле эш, чыннан да. Күрәсең андый гаиләләрне, һәм инде әйтәсең, җәмәгать үзегез карагыз. Бу хәлдә үзегез карагыз, монда мәсьәлә сезнең кайвакыт чыннан да кирәкле ул. Ир хатынын кыйный, канга батырып. Шулаймы? Хатын сабыр итә. Сез мине гафу итегез, зачем? Гафу итегез мине, ирләр мине гафу итсен. Канга батырып, хатынны кыйнап көндә. Инде милициялар чакыртып, мен итеп, мен яңадан прости инде мине, яңадан яши башлар. Нәрсәгә? Это насилие называется вообще-то. Да? Бытовое насилие. Есть еще и физическое насилие, есть еще и эмоциональное насилие, психологическое, да, там, һәм башка. Мәсьәлә, когда алар нәрсәдер бүлә алмыйлар, да? Властьны бүлеп яталар гаилә эчендә. Вот без аралашабыз бит инде, роли муж, жена, теге монсы, когда алар әрләшәләр счетанда ул бер хәл. Ну, когда гафу итегез, ир кеше, Аллаһ Тәгалә аңар биргән көчне, хатынны саклар өчен, ул көчне аңар каршы куллана, аны кыйный, рәнҗитә, нәрсәгә яшәргә соң? Минемчә, наверное, шуның өчен Аллаһ Тәгалә рөхсәт иткән. Чөнки бер кеше икенче кешене сугып, мыскыл иткән әйбер Аллаһ Тәгалә тагын да яратмаган әйбер. Әгәр дә алар әрләшә икән, һәм бер-ике сүз әйткәлешкәннәр дә,
шалт айырылып та кеткендер. Ну это очень странно. Алар нәрсә дип уйлый, нәрсәдер үзгәрә что ли? Юк. Гафу итегез, аны, наверное, сезгә психолог та әйткән, попадут в те же отношения абсолютно. Если это будет не проработано, алар һаман шул ук ирен табачак, һаман шул ук шундый ук хатын табачак. Һаман шул, ну это все завязка опять с детско-родительскими отношениями, һәм башка. Там же разные есть варианты. Но из кай вакыт кеше өйләнә бит инде, никахлаша не из-за того, что ул гаилә кыра, а подсознательно ул хочет завершить детско-родительские отношения. Да, аны психологлар аңлата. И бу мәсьәләдә, значит, ну как мисал иттереп, властный әни белән яшәгән бала, значит, да, бик властный әни була, бу бала малай под этим властью сей рос, в итоге нәрсә эшли, өйләнә, шундук властный хатынга, аннан соң айрыла, подсознательно пытаясь показать, что он как бы вот решил эту проблему. Но это все на уровне не сознания, это все на уровне как-то внутреннего подсознания, да? И нәрсә була, что-то решить с этим? Ну нет, вообще-то нужно все-таки уже идти к специалисту, терапевту, или в конце концов хотя бы имам янына барып кайтырга, һәм, значит, киңәшләшеп, сөйләшеп, аралашып, в общем-то, әйткәндә, когда гаиләдә проблем, лучше не запускать. Ну, понятное дело, бит инде, бер яктан бу кычкыра, бер яктан бу кычкыра. Нәрсәгә килеп буласың? Кто сильнее, тот победит. Ну и что? И что дальше? Һәрбер проблеманы кычкырып решать итәбез, что ли? Значит, бу бит инде звонок, значит, без бер-беребезне ишетмибез дигән сүз түгелме соң бу? Бер-беребезне аңламыйбыз дигән сүз. Не из того, что бусы начар. Просто өйрәнергә кирәк. Сөйләшергә өйрәнергә кирәк, аралашырга өйрәнергә кирәк. Бер-береңне ишетә белү өйрәнергә кирәк. Менә бу мәсьәлә. Әгәр дә без аны шишмибез икән, айрылуда хикмәт тә юк. Ну и что айрылганнар? Что дальше давайте өйләнегез. Икенче кешегә шул ук мәсьәлә була. Аның бер кызык статистикасы бар, айрылуларның. Бер китапта укыган, һәр могу хаталанырга, анда әйтелә, күпме процент буенча икенче һәм өченче браклар живут. Кстати, анда приводит статистику после первого развода, сколько раз еще раз разводились, и мы тоже часто не на второй паре только останавливаются, и там айрылалар в поисках все. И статистика не в пользу разводов вообще, да? Потому что ничего не меняется кешедә. Ну бит инде, как бы банально не звучало, хоть күпме син селкет бу кулыңны, тавыш чыкмый бит инде. Тавыш була чыга. Ике кул булганда, ике кеше булганда тавыш чыга. Димәк, алар арасында ничектер сөйләшергә. Ул ике кулны тавыш чыгарып була, сыйпап утырып була, нима? Просто өйрәнергә кирәк бит инде. Аралашырга кирәк, китап укырга кирәк. Гөлшат ханым, китап укырга кирәк обязательно. Аклы кешеләр белән аралашырга кирәк. Һәм әгәр дә уже гаилә эчендә менә сизәләр, что уже что-то не то монда. Какой-то третью личность нужно позвать. Максимально объективно карый торган. Не заинтересованные все. Әни, әти, абый, апа — это все заинтересованные лица. Анда, значит, помощи ждать в этих вопросах, алар только духовный ярдәмче булып тора. Әти, әни, алар һәр вакытта безнең рухи таянычыбыз. Әмма ләкин, ну как может объективно кайнанай карарга иде? Или теща? Ну как может объективно? Ну никак. Кайнатай. Ну как? Кыз бала әтисенә килеп зарланса иренә. Ну ничек инде әти объективно карый инде ул ситуацияга? Уйлап карагыз. Үз яраткан кызын обижать иткәндә. Нә? Әти ярдәм ит әле безгә бу мәсьәләне шешергә. Ага, ярдәм итте. Монда кирәк абсолютно шиттә булган һәм теге ни абый, ни апа кабатланам, ни анда әти, а реальный профессионал. Кем ярдәм итә, просто кешеләргә менә обратная связь биргән инде, да? Нәрсә происходит аларның аралашу,
арасында менә. Вот и все. Әлбәттә, Аллаһ Тәгалә кабатланам, рөхсәт итте аны. Менә шушы крайний булган мәсьәләләрдә, когда кешеләр яши алмый бергә. Яши алмыйлар. Яисә инде гафу итегез, уже менә кыйнап менә, димә, Алла сакласын. Гаиләне ничек кенә саклап калырга тырышсак та, берни ярдәм итмичә аерылышу булган икән, ир белән хатынга ничек яңа тормыш башларга? Хатын-кызларга бигрәк тә авыр. Чөнки җәмгыятебездә ялгыз хатын-кыз, аерылган хатын-кыз, балалы хатын-кыз дигән стереотип яши. Киңәшләребез шул турыда булыр. Күп очракта ирләр гаиләдән китә. Гаиләдән китә, хатын-кызга бик авыр. Хатын-кыз бит әле ул бала белән дә кала безнең. Ничек яшәрмен, ничек үстерермен. Кайбер хатын-кызлар батыр. Алар инде алып баралар тормышларын. Аннары соң аерылышканнан соң, бала булгач аерылышканнан соң, менә ул вакыт, ул чорда күп аерылышлар бар, бала туганнан соң. Монда миңа калса ир кешенең балага көнләшүедер. Хатын-кыз бит инде гел игътибарын биргән ир кешегә иренә генә бу очракта. Хәзер аңа әни роле дә бар, аның хатын роле дә бар. Бәлки булып бетерә алмыйдыр. Арый бит инде хатын-кыз, йокысыз төннәр. Булар барысында ирләргә бәлки ир кеше булып, аңа ничек тә булса булышырга кирәктер. Бераз гына эштән кайткач йоклатып алырга хатынны. Бәлки аңа булышырга кирәктер, бала белән утырып торырга. Аерылышулар бар, ирләр әзер түгел менә бу очракта. Әти булырга әзер түгел. Үзләре бала. Алар әле бала роленнән китә алмыйлар. Бәлки аларга өйләнешкәнче шушыларны уйларга кирәктер. Әзерме мин гаилә тормышына? Монда бит инде уйларга кирәк алдан. План корырга кирәк. Әйтәбез без алга йөгерергә ярамый дип. Дөрестән дә гаиләне корганда барысын да исәптә тотарга кирәк. Өйләнешкәч бала да була. Өйләнешкәч тавыш та чыга. Тавыш чыкмаса, тавышсыз гына гаилә булырга тиеш түгел. Бу инде ниндидер шик уята. Гел бер төрле генә барырга тиеш түгел. Тавыш та чыгып ала, ул бетә дә, сүнә дә тавышына. Ансы булырга кирәк. Ансыз булмый. Бер-береңә мөнәсәбәтләр шулай якынаясың, бер-береңә. Талакны ир кеше генә бирә. Ир кеше генә бирә ала. Әмма ләкин менә бу мәсьәләләрдә кашан ире кыйни, тәэмин итми һәм башкалары әйтеп киткән шунда. Әйе. Шәргый яктан сәбәп булып тора торган әйберләр эшләнсә, талакка хатын-кыз барырга мөмкин казый хәзрәткә һәм аның белән сөйләшергә. Шул вакытта казый инде ирен дә чакыра, анда аралар белән аралаша һәм башка. Мин анда утырганым юк, ишеткәнем юк. Аллага шөкер, шәхси үзем барганым юк. Шуңа күрә менә бер генә әйбер әйтә алам. Әгәр дә инде никахны эзәргә, талак кылырга ният туа икән хатын-кызның, ул аны эшли алмый. Беренчедән, ул бара казыйга. Казый хәзрәткә. Гади мулладан эшләми. Только казый. Монда бит әле аерылганда дөрестән дә хатын-кыз да, ир кеше дә, икесе дә ничектер страдайт дим инде мин аны. Икесенә дә кыен. Бар хатын-кыз чыгып киткән гаиләләр, бар ирләр чыгып киткән гаиләләр. Ничек яңадан тормышны башларга бу очракта? Ничек ышана башларга кешегә? Ничек ышанырга? Шулай ук булмасмы? Мине ничек кабул итер? Әле бит безнең хатын-кызыбыз бала белән кала. Минем баламны кабул итер микән? Әгәр дә баласын кабул итә икән, очрашып җиргәндә, курыкмаска кирәк. Очрашырга кирәк, сөйләшергә кирәк, дөресен әйтергә кирәк. Минем балам бар. Ирем китте. Аны ачыктан-ачык сөйләшергә кирәк. Сәбәбен бәлки аңлатырга кирәктер. Ышанычны дөрес кыен. Яңадан ышаныч табып, тормыш башлауы бик кыен. Аны эшләргә кирәк. Ялгыз гына калырга ярамый бу тормышта. Һәрбер кеше парлы яратырган. Ул пар бар. Аны теге күрә белергә кирәк дим мин. Ашыгып, әле бит шундай чираклар да бар. Ир чыгып киткәннән соң хатын-кыз иренә
менә күрсәтергә теләп, ул да бит әле таба ала дип ашыгып гаилә коручылар бик күп. Бу очракта көтәргә кирәк. Нинди дә булса теге ара үтәргә тиеш аерылганнан соң. Ара үтеп, уйланып, көч җыеп, хәл алганнан соң, бөтенләй башка күзлектән караганнан соң, миңа калса, тотрыклы гаилә төзергә мөмкин. Бу очракта ирләргә дә, ирләр безнең битәле күбрәк ышанмый башлыйлар хатын-кызга. Берәү мине шулай, менә хатыным мине ташлап китте, хыянат итте, мин тагын ничек ышаныйм, ирләргә авыррак, хатын-кызга җиңелрәк. Хатын-кыз барбер үз тормышын үзе алып бара ала. Ирләргә кыен. Аларга нәрсә эшләргә бу очракта? Бөтен хатын-кызларда бер төрле түгел, шуны аңласыннар. Хатын-кызлар арасында бар бик яхшылары, аңлый торганнары, белә торганнары. Ирләргә шуны әйтер идем. Әгәр дә байлыклары бар икән, күрсәтмәсеннәр байлыкларын беркайчан да. Беркайчан да байлыкны күрсәтмәсеннәр. Кайбер хатыннар килә байлыкка кызыгып. Йортка, байлыкка, квартирага кызыгып килүчеләр дә бар. Аз түгел андыйлар. Бу очракта инде аларга бәлки бер шундый урта хәлле кеше булып танышканда, әгәр дә ул сине шул килеш кабул итте икән, демәк, ул синең кеше. Ул синең янда булырга тиеш. Менә юклыгың белән кабул иткәндә, юклык белән кабул итә белергә кирәк кешене. Барлыкны бергә булдырырга кирәк. Булганны җимереп ташлау бик җиңел, әмма яңадан торгызу бик кыенга туры килергә мөмкин. Гаиләдә туган ниндидер низаклар, аңлашылмаучанлыкларда берничек арылышуга сәбәп була алмый. Ул һәрбер гаиләдә була торган көндәлек күренеш. Шуңа да, хөрмәтле тамашачыларыбыз, гаиләләрегезне саклап, бер-берегезне хөрмәт итеп яшәгез. Хозур ТВ телеканалында бәрәкәтле гаилә тапшыруы булды. Без сезнең белән киләсе чыгарылышларга кадәр саубуллашабыз.